Классиклар! Біздің яңақлардан башығыз әйләнерге мүмкін. Біз сіздің үшін шәп контент әзірледік. Шуңа күрә тавышны ашығыз һәм біздің білән булығыз. Башлыйбыз! Султан, сен егет кіші боларақ біләсіңдір инде. Ни үшін Татарстанда бүтін кіші хоккейны ярата? Біріншіден, біздің Акбарс чемпион. Екіншіден, Акбарс матчлары вай буенча иң тіке. Yo dostlarım, selam. Biz bugün ne için Tatarstanda hokey şunun kadar popüler degen soruğa cevap izleyeceğiz. Gittik. Sizin için hokey ul nerse? Татарский скажите. Ой, такие вопросы не могу ответить. Siz Akbars için nişançı yıldan can atasız? 2022 yıldan. Мен 2005 жылдан берлі одан атам. 2007 года. С 2020-го, ну, с 5 лет, с 2020 года. Sizden en yaratkan oyunçunuz? Сафонов. Галимов. Яшин. Сейчас миллион. У меня барабан. Галимов. У меня Яшкин. Sizden oylağışı Akbars için kim legenda? Алексей Морозов та бізде ойнағаны, Дани Зарипов та ойнағаны, Александр Степанов та ойнағаны біздің. Олар біздің үшін барысы да легенда. Bu tribunlardan qaramız ələ. Hər oyun şön bəylər. Canadarlar qışqırırlar, yəndəmiz dəyilər. Müşəbbik. Как вы думаете, почему хоккей в Татарстане так популярен? Почему хоккей? Потому что наша команда на первых местах очень старается, выигрывает. Просто она динамично играет за эту. А у нас все люди динамичные, быстрые. Акбарс сыграл, он выиграл 3 кубка. Хоккей Татарстанда ул гади oyun гына түгел. Ул безнең мәдәни код. Без бергә, без көчле, без җиңүчеләр. Минем белән килешсәң, лайк куй. Вау, шәп булды. Туган VR турында ишеттегезме? Әгәр виртуаль дөньяга эләгәсегез килсә, бу чын портал. Сәлам дуслар. Без виртуаль чынбарлык паркында. Сюжетыбыз шәп булсын өчен безгә киңәшергә кирәк. Киттек. Достар, безгә яисә уенны, яисә квестны сайларга кирәк. Нәрсә алабыз? Әйдәгез квестка Атлантиданы күрдем анда яшеше. Бәлки уллардан сорый. Так, привет, ребята, добро пожаловать в Туган VR. У нас ассортимент очень большой, более 70 самых разных игр на любой вкус. В данный момент мы с вами находимся в зоне квестов, так что давайте выберем один из них. Әйдәгез, нәрсә уйныйбыз? Машина времени. Атлантида. Юк, әйдәгез пиратлар. Кызлар, малайлар, ничек сезгә уен? Барысына Ошадыма? Тагын нәрсә белән шаккаттырырсыз? А это у нас зона арены, в которой может одновременно играть до 12 человек. Вы можете перемещаться по самым различным локациям. У нас здесь есть много игровых режимов. Давайте попробуем один из них. Давайте. Туган VR әле күптән түгел генә ачылды. Монда шутерлар, квестлар, узышлар һәм команда уеннары бар. Это самое интересное. Единственный во всем Татарстане 9D Shuttle. Нәрсә белән шундый кызыклы инде ул? Помимо VR-очков и полного погружения в виртуальную реальность, шаттл также оснащен потоками воздуха. Он полностью подвижен, и в нем также можно пострелять. Сәфинә, сиңа табышмак. 100 ел элек кемгә татар музыка крашы номинациясын биреп булыр иде? Бигрәк авыр сорау. Салих Сәйдәшев 1920 елларның ахырларында композитор күп чыгышлар ясый һәм гастрольләргә чыга. Бигрәк кызык, тагын фактлар бармы? Мәрьямдә һичшиксез бар. Карыйбыз.
Без сезнең белән легендар композитор хөрмәтенә багышланган зур бәйрәм концертына килдек. Киттек, күрсәтәм. Бүген сәхнәдә Татарстанның дәүләт камера хоры, солистлар, баян, хәтта яшьләр симфоник оркестры да бар. Нәкъ менә бу тандем Сәйдәшев музыкасына яңа сулыш өрә. Салих абыйның көйләре ул халык шанки. Безнең гореф-гадәтләрне саклап калган ки классик, беренче менә традицион классик форматында эшләнгән җырлары, көйләре. Салих Сәйдәшев татар халык көйләрен һәм зур симфоник музыканы берләштергән шәхес. Гадирәк әйткәндә, ул традицияләр заманча һәм масштаблы яңгырасын өчен бар көчен куйган. Бүген ала берсә Әдрән диңгез әсәрен башкарабыз. Әдрән диңгез, güzel диңгез, ай güzel диңгез. Сәйдәшев ул бит инде татар музыкасын яңа дәрәҗәгә күтәргән шәхес. Ә хәзер берничә кызыклы факт. Сәйдәшев профессиональ музыкада яңа жанр тудыра. Ул музыкаль драма дип атала. Композитор беренче булып татар халык көйләрен һәм Европа симфоник музыкасын берләштерә. Салих Сәйдәшев бөек композицияләренең картаймауларын, халык күңелендә яшәүләрен дәвам итүне раслый. Султан, язга кадәр күпме әле анда? Календарь буенча әле ай ярым. Һава торышы буенча? Һава торышын алмаз сөйләп китәр. Йоу, сәлам дуслар. Кәттә синоптик, сезнең экранда. Киләсе атнада һава торышы нинди булыр икән? Дүшәмбе болытлы булыр. Көндез -9, төнлә -14 градус булыр дип фарызлана. Мәктәптән соң көнегез файдалы үтсен өчен виртуаль чын барлык паркына барып кайтыгыз. Сишәмбедән җомгага кадәр кар ява. Һава торышында үзгәрешләр булмас дип көтелә. Көндез -8, төнлә -14 градус. Ә без гел төрле булыйк. Кәттәкше, ул күп кырлы шәхес. Шәршәмбе көнне җылы киемнәрне киеп, карбаба ясарга чыгыгыз. Аңа шәп бер күзлек киертеп куйыгыз. Ул да гади генә карбабай булмасын. Пәнҗешәмбе көнне һава торышы үзгәрешсез булачак. Бер карасаң, стабильлек иң әйбәт нәрсә. Бездә стабиль рәвештә саф һавада йөрик. Мәсәлән, тимер аякларда шуарга, шугалакка барыйк. Җомгада килеп җитте. Димәк, тиздән яллар. Һава торышы болытлы булыр, ләкин сез моңсуланмагыз. Кәйфегез күтәренке булсын өчен шәп бер китап укыгыз. Кәттәкше китап укый. Менә ялларда килеп җитте. Яллар кояшлы булыр. Шуңа бу көннәрне онытылмаслык итеп үткәрер өчен дусларыгыз белән паркка барыгыз. Бергә чаңгы ярышы уздырыгыз. Сезнең белән мин кәттә синоптик алмаз идем. Идеаль һава торышы ул сезнең күңелдәге һава торышы. Матур яллар телим сезгә. Йоу! Вау, шәп булды бу. Ә безгә сезнең өчен яңа видеолар ясарга вакыт. Безнең социаль челтәрләргә язылырга онытмагыз, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз. Һәм кыңгырауга басырга онытмагыз. Хуш-хуш! Шаян ТВ.ру. Бу бит минем яраткан мультфильмнарым. Ул вертикаль видеолар карый. Берәр бәйге дә юк микән? Бәйге түгел, бәйгеләр, кастинглар, иң актуаль яңалыклар. Барысы да бер мәйданчыкта. Мин дә тизрәк компьютерга чабам. Туқта, Шаян ТВ.ру инде синең гаджетыңда.